Шайтандың максаты, бөтә аның уе ақты кара итергә, караны ак итергә, бөек, гыйззәтле әйберләрдә кабахәт ямак итеп күрһәтергә, кабахәт, насарлыкты, фәхишәлекте матур итеп, гыйззәтле итеп күрһәтергә. Мисалдар китерәйек, дөрес аңлар өчен. Моны соңгы замандарда күптәр үз телендә һөйләшергә ояла. Үз теленә бер абориген, үлгән бер халык теленә караган һамак карай. Инглиз телен, итальян телен, хатта Кытай телен өйрәнә, ә үзенекен белми. Тел ул ата-бабаларның аманаты. Балаларны Apple Play Good Morning алдынан атай-әсәй икмәк тозын өйрәтәйек. Икенче бер мисал китерәйек. Моны дин тотудан күбеһе ояла. Хөрмәтле ямәгать, намазларын оялмайса укырга, урадаһын тотырга, түбәтәен киергә, яулыктар белән бүркәнергә без горурланып йөрергә тиешбез. Ул архаика түгел, ул үткән буаттардан аманаты. Шуның өчен гыйззәтле, кадерле нәмәне кадерләйек әле, хөрмәтле ямәгать.